Нурлаттагы шортлау булган йортта гомер иткән кешеләр фатирларына кайчан кайта алыр, әлегә билгеле түгел. Хәзер алар вакытлыча яшәү урыннарында һәм туганнарында тора. Бүген берәмләп кирип фатирларыннан кирәк-яракны алырга рөхсәт бирделәр. Исегезгә төшерәбез, узган шимбәдә Нурлаттың Заводская урамындагы 2 катлы йортта газ шортлап янгын чыкты. Хәзер төзелеш министрлыгы вәкилләре бинага килгән зыянны ачыклый. Экспертиза әзер булмыйча, йортның язмышы хәл ителмәячәк. Бүгенгә ниләр мәгълүм? Гөлназ Сәйфәдинова репортажында. Шортлау булган йорт 22 фатирлы, шуларның яртысына зыян килгән, 4-се бөтенләй җимерелгән. Әлегә ул җимерекләрне җыя башламаганнар, экспертиза карары булмаячак, аларга кагылмаячаклар. Хәзер исә йортның тирәсен койма белән әйләндереп алу өчен баганалар утырталар. Бирегә ут, су һәм газ бирүне туктатканнар. Фатир хуҗалары бүген берәмләп кирип, вак-төяк әйберләрен ала башлады. Аларны монда да озатып йөриләр. Чөнки йорт диварларының нинди хәлдә икәнен берәү дә төгәл әйтә алмый. Булган хәлдән алар әле дә эчке тетрәнү кичерә. Бу турыда сөйләргә дә теләмиләр. Наталья Павлова узган шимбәдә 13 яшьлек кызы белән өйдә булган. Көчле шартлаудан соң аларның сәламәтлегенә дә, фатирларына да зыян килгән. Я была на кухне, дочь была в комнате. Мин аш бүлмәсендә, кызым үз бүлмәсендә иде. Ул идәннән 1 метр тирәнлеккә төшеп китте. Җимерекләр астында калды. Бик тиз килеп чыкты бу. Мин аңларга да өлгермәдем. Шартлау тавышын күрше йортларда яшәүчеләр дә ишетә. У меня выбило балкон. Я очнулась, я телевизор смотрела. Такой взрыв. Бик көчле шортлау булды, бик курыктым, урамга чыгып чаптым. Газны сүндерегез дип шалтыраттык. Халык, килгән халык, сотрудниклар белән үзләренең әйберләрен алып чыгалар. Аларга рөхсәт бирәбез, но домга килергә, пока тынырга безгә рөхсәт юк. Потому что техник күренешләр буенча бик опасно дом янына килергә. Экспертларның разрешениесе булмыйча без килә алмыйбыз. Рөхсәт булуга без җимерекләрне сүтәргә тынабыз инде, обезопасить. Беренчел фараз буенча газ бу йорттагы фатирларның берсендә элмә түшәм куйганда шартлаган. Биредә гомер итүчеләр әйткәнчә, хуҗа хатын бу вакытта өйдә булмаган. Бу хакта шимбә көнне социаль шелтәрдә дә сүз барды. Күрше фатирда яшәүче 92 яшьлек әби үлә. Сәламәтлекләренә зыян килгән 2 кеше хастаханәдән чыккан инде. Бүген район башлыгы фатир хуҗалары белән очрашты. Гадәттән тыш хәлдән соң аларга кунакханәдә урын әзерләгән булганнар кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Хәзер барысы да туганнары я дусларына киткән. Йорт яңадан торгызылганчы 7 гаилә торак сораган. Безнең инде муниципаль квартираларыбыз бар, шәһәр буенча 8 квартир. Ну алар пока бүген генә кирип торырлык түгел, ниндидер косметический ремонт кирәк, без инде строительләрне куеп, бу атнашының эчендә инде косметический ремонтлар ясап, аларны белән мәкәнгә заселя итәрбез кирәкләрне. Әгәр риза булганнар инде үзләре снимай итәргә шәһәрдә квартиралар күп, снимай итәләр, без ул акчасын түләп барабыз муниципалитеттан. Йортны кайчан торгыза башларлар, әлегә ачыкланмаган, аның язмышы гомумән билгесез. Из 22 квартир 22 фатирның 7-се җимерелгән. Без аларның хуҗаларын райондагы резерв фондларындагы фатирларга урнаштырырга тиешбез. Әлеге эш белән шөгыльләнәбез. Бу кешеләргә кирәкле әйберләрнең исемлеген төзедек. Аларны хәйриячеләр, волонтерлар ярдәме белән җыябыз. Йортны тикшерүче белгечләр 2 көн эчендә үз сүзен әйтергә тиеш. Аны сүтеп, яңаны төзергә туры килерме, яисә ремонтлап булырмы, шуннан соң хәл ителәчәк. Шартлаудан соң иминлек таләпләренә җавап бирмәгән хезмәт күрсәтү сәбәпле кеше сәламәтлегенә җитди зыян китерү маddәсе буенча җинаять эше ачылды. Надзорное ведомство выяснит обстоятельства и причины произошедшего. Күзәтчелек оешмалары килеп чыккан хәлнең бөтен сәбәпләрен өйрәнәчәк. Шулай ук янгын куркынычсызлыгы таләпләре һәм йорттагы газ җиһазын кулланганда иминлек шартларының үтәлгәнме, юкмы икәнлеге ачыкланачак. Бу йортта яшәүчеләр эвакуацияләнгән, алар вакытлыча яшәп тору урыннарына күчерелгән, ризыклар белән тәэмин ителгән. Пострадавшие дома эвакуированы, обеспечены временным жильем и питанием. Тикшерү эше барышын Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин үз күзәтүенә алган. Аңа фаҗиганың сәбәпләре турында тулы мәгълүмат җиткерәчәкләр. Шартлау булган фатирның хуҗасы өйдә булмаган килеш, анда ремонтны кемнәр ясаган? Алар нинди кагыйдәләрне боза һәм чыннан да гадәттән тыш хәл төзекләндерү вакытында килеп чыгамы? Буларны әле ачыклыйсы бар. Нурлаттан Гөлназ Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр.